Гадәттә мондай велосипедларда без туңдырма яки башка төрле продукт сатканнарын күрәбез. Ә менә Татарстан китап нәшрияты велосипедта китаплар сата башлаган. Неприлично серьезной судьбе и Шекспиру всего. Бу безнең китап сөючеләргә, китап укучыларга тагын да якынрак килер өчен безнең китапларыбыз аларга тагын да якынайы сын өчен эшләнелгән велорикша шикеллерәк дип атыйк инде. Бу велорикша ярдәмендә без менә җәйге матур көннәрне шәһәрендә булган бүтән паркларны да әйләнеп узарга планлаштырабыз. Бүгенге көндә бу безнең беренче көнебез, әле чыктык кына. Коммерция эшендә шулай була бит инде, башта тәҗрибә туплыйк, аннарысын карарбыз. Бүгеннән башлап велорикшаны Казан урамнарында очратып булачак. Ә киләчәктә аны ясаучылар Татарстан районнарына җибәрергә дә планлаштыра.